Зәңгәр экрандар янына ушы тылсымлы мәлдә матур ғүмер байрамын билдәләүсе Рәсимә Рәҗәпқызын сакырабыз. Күгәрсен районы Юлдыбай авылында туып үсеп, хәзерге көндә Бикбулат авылында гомер итүче Көсәпкулова Рәсимә Рәҗәпқызы 27 сентябрь көне үзенең 60 яшен билдәләй. Ул Кунысбаев Рәҗәп һәм Зәкиянең күп балалы гаиләһендә баш бала булып дөньяга килә. Үсеп бу еткергәс, Салават педагогия колледжын уңышлы тамамлап, Бикбулат мәктәбендә бар гомерен балалар укытуга багышлай. Хәзерге вакытта хаклы ялда. Тормыш иптәше Көсәпкулов Хамид Галиәкбәр улы менән 2 кыз бала тәрбияләп үстерделәр. Улы тормышка аякка бастырып, матур итеп, гүрләшеп дөнья көтәләр. Ул һәр вакыт балаларына һәм тугандарына үрнәк булып тора, якындарына ныклы терәк. Күк йөзендәге кояш кебек, һин безнең тормышыбызны яктыртыусы. Кадерлебез безнең ныклы сәламәтлектә туган йортыбызга ямь биреп, дустар, тугандар ихтирамында без балаларың игелегендә, изгелегендә исән-имин озак яшәвеңне теләйбез. Киләсәктә лә тормышка ямь биреп, һөекле атайыбыз менән озак елдар хоклангыз пар булып, ак бәхеттәргә генә төренеп яшәгез. Яшәү шатлыгы һин безнең өчен, үтер юлыбызга үрнәк һин, сабырһың да, олы ямьлеһең дә, безнең өчен һәр сак кәрәк һин. Рәхмәт әсәй, барыһы өчен дә без бәхетле тик һин барында. Яшә мәңге кадер хөрмәттә, тормыш ямьле тик һин булганга. Котлау менән тормыш юлдашың Хамид, кызларың Эльвира, Эльза, кияүләрең Альфред, Рауил, янсәрдәрең Ангелина, Назгүл, Әминә, ейәндәрең Арсын, Тимур. Хөрмәтле Рәсимә Рәҗәпқызы, юбилейгыз мөбарәк, күңелегез көр, тормыш юлыгыз имен булһын, якындарыгызның изгелекләрен күреп, бәхетле яшәгез. Тидермичә җилләр, яңгырлар, әти-әниләрне үзебездә шулай яши алсак идегез зурлап. Рәхмәтлемен Ходаема, рәхмәтле мин һәр көнегә, әти-әни диеп дә шу насип булсын һәр кемгә. Üzgələnib qala bəğirlər, əti-ənilərini sən şaqlarında yaşayalsan.